Bu нәрсе белә? Солодым, кориандрым. Рөстәм Миңнехановның Нурлат районына сәфәре авыл хуҗалыгы продукциясе күргәзмәсен караудан башлана. Ул җирле эшмәкәрләр пешергән ипине татып карый, фермерлар авыл хезмәтчәннәре белән аралаша. Район башлыгы шунда ук урып җыю барышы турында хисап тотты. На уборку мы вышли. На сегодняшний день 2700 гектаров убрано, 2000 это ячмень. Бу Нурлат сөте хуҗалыгы кырлары. Быел аларның 6000-га якын гектардан бөртекле, 1000 гектардан көнбагыш уңышы җыясы бар. Бүген кырларында 10 комбайн эшли. Ячмень кырын алабыз, сорт вакула, шестерятка. Урожайность почти 45 центнерчага. Полный боевой готовность эш бара. Авыл хуҗалыгы министрлыгы тарафынан бирелгән расценка нигезендә 1 тонна апмалутка 74 сум акча каралган. Ул инде кем качественно эшли, ул 104 сумга хәтле үсә. Рөстәм Миңнеханов Нурлаттагы кайбер социаль объектларны да карады. Бу Нурлат ат заводының манежы. Анда атларга күнекмәләр уздырырга һәм ярышлар үткәрергә мөмкин. Президент корылманы караганнан соң ат спорты белән шөгыльләнүче балалар белән дә аралашты. Эти перчатки не гулька или такие? Давай. Монсы Кондырча паркы аны торак һәм шәһәр мөхите илкүләм проекты буенча төзегәннәр. Паркта җәяүлеләр һәм велосипедчылар өчен аерым юллар, барбекю зонасы, спорт һәм балалар мәйданчыклары, пляж бар. Сәфәр Аксубай районында дәвам итә. Җирлектә урып җыю компаниясендә 99 комбайн эшли. Рөстәм Миңнеханов Волга Селект хуҗалыгы мәйданнарын карады, җирле авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре белән аралашты. Сменада үз эшенең осталары булган механизаторлар эшли. Быел инвесторлар ярдәме белән гектарына 100 килограмм тукландыру чаралары җыйдык. Ел уңышлы булыр дип уйлыйм, дым җитәрлек булды. Более 100 килограммов, около там, 115-120 действующие удобрения. Она в этом году год очень был удачным. Аксубайский район по рейтингу эффективности у нас. Аксубай нәтиҗәлек рейтингында былтыргы күрсәткечләре буенча 15нче урында, узган еллар белән чагыштырганда 6 позиция өскә күтәрелделәр. Инвесторлар ярдәмендә хезмәт хаклары да артты. Монда Дрожжаной, монда хәзер без монда торабыз. Монсы Яңа Шишмә районының агрораздолье хуҗалыгы. Рөстәм Миңнехановка бөртеклеләрне киптерү өчен яңа комплексны тәкъдим итәләр. Ул игенне озак вакыт сакларга мөмкинлек бирә. Шунда ук президент игенчеләр белән дә аралашты. Жизнь нормально. Тәртип, порядок. Отлично. Яңа Шишмә районының 58 мең гектар җирдән уңыш җыеп аласы бар. Әлегә 1500 гектар мәйданда эшләр башкарылган. В текущем году очень много посеян технических культур. Быел районда техник культуралар күп. Рапс, көнбагыш, кырларда 69 комбайн эшли. Уңыш төрлечә гектарыннан 25 центнер булган җирләрдә бар, 40 центнер чыкканы да. Рөстәм Миңнеханов районнарда мөгезле эре терлек санын саклау һәм арттыруга, кече фермерлар белән активрак эшләүгә, федераль һәм республика программаларының ничек тормышка ашырылуына зур игътибар бирә. Самое главное убрать урожай, провести осенний сев, ну и подготовиться к зиме. Подготовка школ. Да, самое главное. Ладно, успехов вам и сенсов у вас. Хорошей работы. Сәфәр ахырында Рөстәм Миңнеханов Яңа Шишмәнең Акъяр авылында төзелгән яңа мәчеттә дә булды. Элеккеге мәчет замана таләпләренә туры килмәгән. Шуңа 2020дә монысын төзи башлыйлар. Авыл халкының уртак тырышлыгы белән сафка бастырыла, 60 кеше сыйдырышлы яңа мәчет үз ишекләрен ачкан инде. Илгиз Шәкүров, Рания Абдрахманова, Яңа Гасыр каналы.